الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дәресебезне дәвам итәбез. Үткән дәрестә сөйләшә башлаган идек Кыямәт көненең билгеләре хакында. Һәм дә әйттек, Кыямәт көненең билгеләре бүленә ике төрлегә. Аның беренче төре ул кечкенә билгеләр, һәм икенче төре ул зур булган билгеләр дидек. Һәм аларның кайберләре хакында сөйләшеп киттек. Кечкенә билгеләр, алар инде барчасы да үтәлде, калды хәзер инде бары тик шушы зур билгеләр. Әгәр дә зур билгеләре килә башласа, алар бер-бер артлы киләчәкләр, һәм Кыямәт көне бик тиз арада килеп җитәчәк дидек. Һәм дә шушы зур билгеләреннән әйттек, Дәҗҗал чыгуы, Гыйса алейһиссәламның күктән иңүе, һәм дә аның Дәҗҗалны үтерүе, Яъҗуҗ-Маъҗуҗ бозыклык кылучы халыкның чыгуы, җирдән сөйләшә торган бер хайванның чыгып кешеләр белән сөйләшүе, кояшның баткан ягыннан, Мәгъриб ягыннан безгә чыгуы, ул Кыямәт көненең зур билгеләре була дидек. Һәм дә Пәйгамбәребезнең бер хадисендә әйтеп киттек, мин һәм Кыямәт көне шушы ике бармак шикелле җибәрелдек диде. Ягъни миннән соң булачак Кыямәт көне ике бармак арасында бернинди буш урын юк. Шушындый халәттә мин һәм Кыямәт көне җибәрелдек диде ул. Һәм дәген әйтеп киттек, Кыямәт көне алдыннан нинди эшләр булачак, кайбер кечкенә билгеләре хакында да әйтеп киттек. Ул да булса вакытның якынаюы. Вакытның якынаюы, озын-озын араларны, элек озын араларны үтү өчен еллар киткән булса, айлар киткән булса, хәзер ул вакытларны берничә сәгатьтә, берничә көн эчендә үтәргә була дидек. Һәм дәген байлыкның күбәеп китүе, һәм кеше эзләр үзенең байлыгының бер өлешен бүлеп чыгару өчен, закатын бирү өчен кешене эзләр, ләкин кемгәдер ул аны тәкъдим итсә, ул кеше әйтер, минем монда ихтияҗым юк, миңа ул байлыгын синең кирәк түгел диячәк. Ягъни шушындый байлыклар да артып китәчәк, һәм башка билгеләре хакында да сөйләшеп киттек. Һәм бүген шуны дәвам итәбез. عن حذيفة بن اليمن قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. Хузайфадан китерелә, ул сөйли башлады, Аллаһы Тәгаләнең илчесе миңа ике нәрсә хакында сөйләде, һәм аларның беренчесе килгәнен мин күрдем, икенчесен көтеп торам. Ягъни шушы Пәйгамбәрбез сөйләгән вакыйгаларның беренчесенә мин ирештем, беренчесен мин күрә алдым, ләкин икенчесен мин әле көтеп торам, икенчесен әле күрмәдем ди. Һәм сөйли башлады. Аннал аманата назалат фи джазри кулубир риджал. Дөреслектә аманат ул кешеләрнең калыпларына иңде диде. ثم نزل القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنة. Шуннан соң Коръән Кәрим иңде, һәм алар аны өйрәнделәр, һәм Пәйгамбәрбезнең сөннәтен, аның тормыш юлын да өйрәнделәр. Ягъни аманат килде, һәм ул аманат кешеләрнең күңелләренә урнашты. Шуннан соң Коръән Кәрим иңде, кешеләр Коръән Кәримне укыдылар, өйрәнделәр, аның буенча яшәделәр, һәм Пәйгамбәрбезнең тормышын үрнәк иттереп алып, аны да өйрәнеп, аның буенча да яшәделәр диде. Менә ул шушындый әйберләрне күрде, Коръән иңүен, һәм дә Пәйгамбәрбез белән бергә яшәде, аны өйрәнде, менә шушыларны ул күрде. ثم حدثنا عن رفع الأمانة.
Шуннан соң ул әманәтнең китүе хакында сөйли башлады. Янамур раҗулун наума фатуқбадул аманата мин қалбih. Кеше йокларга ятыр һәм аның калбиннән әманәт тартылып алыныр. Фаязаллу асаруха мислул вакт. Һәм шушы әманәттән калган из ул бик кечкенә генә бер из булыр. ثم ينام النوم فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل المجل. Шуннан соң ул кеше йокларга ятыр һәм аннан шушы кечкенә генә булган әманәт тә алыныр һәм ул әл-мәҗл шикелле калыр дип әйтә. Нәрсә ул мәҗл дигән вакытта, аны үзебезнең телгә тәрҗемә кылсак, ул мазол. Мазол, татарчасын әйтсәк, ул сөял була. Әгәр дә нәрсәдер тотып, кул белән нәрсәдер тотып авыр эш эшләсәк, физик эш эшләсәк, кулда шушындый шиш шикелле сөял барлыкка килә, менә шушындый халәттә калыр, ягъни шушындый халәттә ул булыр диде. Кәҗамрин дахраҗатху ала риҗлик фанафит. Һәм аны мисал иттереп китерде. Ташны аягыңа төшереп җибәрсәң, аягың шишәчәк. Фатараху мунтабиран ва лайса фиһи шәй. Һәм син аягыңны күрәчәксең шишкән иттереп. Әгәр дә аякка таш төшеп китсә, аяк авырта, аяк шишә һәм дә кабара. Һәм син аны шушындый кабарган халәттә күрәсең, ләкин аның эчендә бер нәрсә дә булмый. Аның эчендә бары тик су җыела башлый. Ягъни шушындый халәттә булачак дип әйтте Пәйгамбәрбез әманәт. Ягъни ахыр заман алдыннан әманәт ул кешеләр арасында бик әз калачак. Сумма ахаза хасатан фадахраҗаха ала риҗлih. Шуннан соң Пәйгамбәрбез дә кечкенә генә бер ташны алды да аягына төшереп җибәрде. Шушы мисалны аңлату өчен. فيصبح الناس يتبايعون لا يكاد أحد يؤدي الأمانة. Шуннан соң кыямәт көне алдыннан кешеләр гадәттәгечә сату алу итәрләр, кайсысыдыр сатыр, кайсысыдыр алыр, муамәлә кылырлар. Ләкин алар әманәтне юкка чыгарып бетерер дәрәҗәгә җитәрләр диде. Хәтта юкал инна фи бани фулан раҗулан аминан. حتى يقال للرجل ما أجلده ما أظرفه وما أعقله. Һәм кешеләр әйтә башларлар, дөреслектә бер җирдә фулан исемле кеше бар, ул дөреслектә әмин кеше. Ул дөреслектә әманәткә хыянат итмәүче кеше диеп, кешеләр арасында шушындый сүзләр йөри башлаячак. Ягъни әманәт тулысынча диярлек юкка чыгачак. Һәм кешеләр әйтәчәкләр, менә шушындый җирлектә бер кеше яши, исемен әйтәчәкләр, менә ул әманәткә хыянат итми икән диеп алар үзара сөйләшә башларлар ди. Хәтта юкалу лирраҗули ма аҗладаху ма азрафаху ва ма аъқалах. Һәм кешеләр гаҗәпләнеп әйтерләр, ничек ул нык була алды? Ничек ул яхшыны начарлыктан айыра алды дип кешеләр бик гаҗәпләнерләр. Ягъни шуны хәтлек вакыт киләчәк, кешеләрдә әманәт дигән нәрсә бөтенләй диярлек калмаячак, һәм алар шушындый кеше барлыгын ишеткәч, бик аптырап, бик гаҗәпләнеп, алар сорарлар, ничек шушындый кеше кала алды икән, ничек ул шундый нык була алды, ничек әманәткә хыянат кылмыйча ул кала алды дип алар бик аптырарлар. وما في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. Ләкин дөреслектә ул кешенең калбендә горчица орлыгы хәтлектә, ягъни горчица орлыгы бик кичкенә нәрсә турында сүз бара. Хәтта аның калбендә горчица орлыгы хәтлектәгән әманәт булмас.
Әйтәләр аны хакында ул әманәткә хыянат итми, әмин кеше диеп, ләкин дөреслектә ул да андый кешеләрдән булмаячак. Ул да әманәткә хыянат итүчеләрдән булачак. وَلَقَدْ أَتَى عَلَيَّ زَمَانٌ مَا أُبَالِي أَيُّكُمْ بَايَعْتُ. Һәм миңа килде дип сөйли Хузайфа үзе хакында сөйли. Миңа шундый вакыт килде, мин сату алганда, сату алу иткәндә бер нәрсәгә дә карамыйм. Кемгә саттым, кемнән сатып алдым, аны хакында мин уйламыйм ди. Ягъни миңа шушы вакыт килеп иреште. لا إن كان مسلما لا يردنه على دينه. Әгәр дә мин сатып ала торган кеше мөселман булса, аның белән муамәлә кыла торган кеше, әгәр дә ул мөселман булса, аңа әманәткә хыянат итмәскә ислам дине әлбәттә аңа этәрер. ولا إن كان نصرانيا أو يهوديا لا يردنه على ساعه. Әгәр дә ул христиан яки яһуд динендә булса, шулай ук аңа дине комачаулар иде әманәткә хыянат итәргә. فأما اليوم فما كنت أبايع إلا فلانا وفلانا. Ләкин хәзерге көндә мин бары тик шушы кеше һәм шушы кеше белән генә сату алу итәм диде. Нәрсә турында булды бу? Пәйгамбәрбез әйтте, ахыр заман алдыннан кешеләр арасындагы муамәлә бозылачак, әманәт дигән нәрсә югалачак. Әманәт дигән нәрсә югалачак һәм кешеләр бер-берсе белән сату алу иткәндә яки кемгәдер нәрсәнедер әманәт иттереп тапшырса, ул әйберләр әлбәттә югалачак. Ул әйберләр әлбәттә кешесенә барып җитмәячәк. Хәтта кешеләр әйтәчәкләр, шундый бер кеше бар, ул әманәткә хыянат итми диеп, алар бер кешене әйтәчәкләр, ләкин дөреслектә шушы кеше дә әманәткә хыянат итәчәк. Хәтта аның күңелендә бер нинди дәгән андый хис булмаячак, хыянат итмәскә дигән, хәтта ул да шушындый кешеләрдән булачак ди. Һәм Абу Хузайфа әйтә, мин диде шушындый вакытка ирештем, сату алу иткәндә мин карап тормыйм кешегә. Мөселман кешесеме ул, яки христиан динендәме, яки яһуд динендәме, мин карап тормыйм, чөнки әгәр дә ул үзенең динендә икән, ул инде әманәткә хыянат итмәячәк. Мин шушындый вакытта яшәдем ди. Ләкин хәзерге көндә мин бары тик шушы кеше һәм шушы кеше белән генә сату алу итәм. Бөтен кеше белән дә түгел, хәзерге вакытта инде әманәт кимеде дип әйтте. Әгәр дә карасак, ул кайсы елда яшәде? Хузайфа ул вафат булды 36-нчы елда. Хиҗри елы буенча 36-нчы елда ул вафат булды. Хәзер инде 1400-дән артып китте. 1400-дән артып китте. Менә ул 36-нчы елда вафат булды. Һәм шушы вафат булган вакытында ул әйтеп калдырды: хәзерге көндә әманәт кимеде, мин шушы кешеләр белән генә, бары тик алар белән генә муамәлә кылам дип әйтте. Бу 36-нчы елда иде. Хәзер инде 1400-дән артып китте. Хәзер инде әлбәттә әманәт кимегәннән кимеде. Һәм кыямәт көненә хәтлек ул бик каты кимеп барачак. Менә бу кыямәт көненең бер билгеләре, ул да булса әманәтнең кимүе. Һәм Пәйгамбәрбезнең башка бер хадисе عن زياد بن لبيد قال ذكر النبي صلى الله عليه وسلم شيئا قال ذلك عند أوان ذهاب العلم. Ziyad bin Labid isimli kişiden kitirilä. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem нәрсәнедер безгә искә төшерде. Шуннан соң ул әйтте: менә бу әйберләр булачак, менә бу вакыйгалар булачак кешеләрдән гыйлем киткәч диде. Култу я Расулаллах, كيف يذهب العلم ونحن نقرأ القرآن ونقرئه أبناءنا. Шуннан соң мин аптырап сорадым: Эй Аллаһның илчесе, ничек итеп кешеләр арасына гыйлем китәр, ничек итеп гыйлем югалыр? Без бит Коръәнне укыйбыз. Һәм аны үзебезнең балаларыбызга укытабыз. Ва юқриуху абнауна абнаахум. Һәм безнең балаларыбыз үзләренең балаларына
укыталар. Иля яумил кыяма. Һәм бу кыямәт көненә хәтлек шулай дәвам итәчәк бит. Ягъни без Коръәнне укыдык, өйрәндек, үзебезнең балаларыбызга өйрәтәбез, балаларыбыз үзләренең балаларына шулай итеп, ул кыямәт көненә хәтлек барачак бит. Ничек безнең арадан гыйлем китәр, әгәр дә без шушы Коръәнне өйрәтеп барсак, дип сорады. Кала сакилатка уммука я Зияд. Әй сиңа кайгы хәсрәт булсын, әй Зияд дип әйтте. Ягъни гаҗәпләнде шушындый соравыннан Пәйгамбәрбез. Ин кунту ла арака мин афқахи раҗулин бил Мәдинә. Мин сине Мәдинәдәге иң гыйлемле, иң аңлый торган кешеләрдән саный идем. Мәдинә шәһәрендәге иң гыйлемле, иң динне аңлый торган кешеләрдән мин сине саный идем. Авалайса һазихи al-яһуд ван-насара яқрауна ат-таурата вал-инҗил. Әллә син күрмисеңме? Яһудлар һәм дә насранилар, ягъни яһудлар һәм христианнар, алар да шулай ук Тауратны һәм Инҗилне укыйлар бит. Ла яъмалуна би шайъин минһума. Алар аны укыйлар, ләкин алар аның буенча яшәмиләр. Аны укыйлар, ләкин аның буенча яшәмиләр дип ул әйтте. Бу Ибн Маҗа риваятендә килде, җыентыгында килде. Ягъни шушы хадистән аңлашыла, кешеләр Коръәннәрне укырлар, балаларына да укытачаклар, балаларына кыямәт көненә хәтлек шулай барачак. Әлбәттә Коръәнне уку булачак, ләкин аның белән гамәл кылу ул әлбәттә булмаячак. Аның белән гамәл кылу ул әлбәттә сирәгәячәк, әзәячәк. Алар укыячаклар Коръәнне, ләкин инде аның белән гамәл кылу ул кимегәннән кимәячәк. Һәм Ибн Мас'удтан китәрлә, лайса хифзул Кур'ани би хифзил хуруф, валакин иқамату худудихи. Коръәнне ятлау, хәрефләрен ятлау түгел, Коръәннең шикләреннән үтеп чыкмау, менә бу диде гыйлем. Коръәнне ятлау, аны хәрефләрен дөрес итеп әйтү, Коръәннең хәрефләрен уку, ул аны гыйлемгә санамады, гыйлем ул диде, менә шушы Коръән буенча яшәү, аның шикләреннән чыкмау. Айбадат ибн Самиттан китерлә, кала, аввалу илмин юрфау минан наси ал-хушу'. Пәйгамбәрбездән китерлә, кешеләр арасыннан күтәреләчәк иң беренче әйбер, китәчәк иң беренче әйбер, ул да булса хушулык. Ул да булса намаз укыган вакытта хушулы булу, ягъни бирелеп, җиренә җиткереп уку. Калбне, йөрәкне Аллаһ белән бәйләгән дәрәҗәдә намаз уку, менә бу кешеләр арасына иң беренче китүче нәрсәләрдән. Юшаку ан ядхула ar-rajulu masjidu jama'a fala yara fihi rajulan khashi'an. Һәм шундый вакыт килер, кеше мәчеткә керер, җәмәгать намазында катнашыр, ләкин ул анда җәмәгать намазында хушулы булган бер генә кешене дә күрмәс. Кеше намазга килер, җәмәгать намазында катнашыр, ләкин шушы җәмәгать арасыннан берсе генә дә хушулы булмас. Менә шушындый вакытлар килер дип Пәйгамбәрбез әйтеп калдырды. Иң беренче нәрсә ул әлбәттә намазда хушулыкның китүе. Намазга игътибар биреп, Аллаһ белән элемтәне тотып, намаз хакында уйлап, бирелеп, чын мәгънәсендә намазны уку ул әлбәттә сирәгәйгәннән сирәгәя. Намаз укучылар күбәя, әлхәмдүлилләh, монысы бер яктан шатлык, ләкин шушы намаз укучылар арасында бик бирелеп укучылары сирәгәйгәннән сирәгәя, һәм Аллаһ Таала бу гамәлләрне әлбәттә кыямәт көне алдыннан барлыкка китерде. Менә хәзер инде шушы нәрсәләрне күрә алабыз. Һәм шулай ук башка бер хадисендә Хузайфадан китерелә, кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, юдрасул ислам кама юдрасу вашу-thawb. Кыямәтнең тагын бер билгеләреннән Пәйгамбәрбез әйтеп китте, ислам дине кыямәт алдыннан шундый халәттә өйрәтелер, шундый халәттә аны өйрәнерләр, ислам динен ничек иттереп киемнең төсен өйрәнәләр. Кием төсен
өйрәнгән шикелле исламны өйрәнү булыр диде. Ягъни ничек аңларга моны? Ислам дине хакында өйрәнү ул үстен генә булачак. Үстен тирән гыйлемнәр булмаячак, бик өстәге әйберләрне генә өйрәнү булачак. Хәтта ла ядри ма салатун ва ла сиям ва ла нусук ва ла садака. Һәм дә кешеләр кыямәт алдыннан белмәсләр, нәрсә ул намаз, нәрсә ул ураза, нәрсә ул хаҗ кылу, нәрсә ул садака бирү дигән нәрсәләрне дә хәтта белмәсләр. Һәм шушындый нәрсәләр дә әлбәттә өйрәтелмәс. Динне өйрәнәчәкләр, ләкин нәрсә ул намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу яки садака бирү, закат түләү шикелле нәрсәләр өйрәтү булмас. Ва юсра би китабиллаһи фи лейла фала ябqa минху фил арди ая. Һәм бер төнне Аллаһы Тәгаләнең китабы юкка чыгачак. Кыямәт алдыннан бер төндә, бер кичәдә Аллаһы Тәгаләнең китабы юкка чыгачак. Фала ябqa минху фил арди ая. Һәм җир йөзендә Коръән язылган бер генә аят та калмаячак. Коръән язылган бер генә аят та калмаячак. Аны кайбер галимнәр аңлаттылар, шушы хадисне алып, ул Коръәннең китүе, аятларның китүе, Коръән үзе калачак, ләкин аның битләре буш булачак. Битләре буш, битләрендә аятлар булмаячак, битләрен буш булачак дип аңлаттылар. Ягъни җир йөзендә бер генә, җирдә дә бер генә Коръән Кәримдә генә калмас. Ягъни аның аятлары юкка чыгачак. Ва табqa таваифу минан нас. Һәм кешеләр арасыннан бер төркем кешеләр калачаклар. Әш-шейхул кабир вал аҗуз. Ягъни карт бабай һәм карт булган бер әби калачак. Шушындый карт яшьтә, олы яшьтә булган әбиләр, бабайлар, бер төркем кешеләр булачаклар, һәм алар әйтәчәкләр: "Адракна абаана аля һазихил калима." Алар әйтәчәкләр: "Безнең әбиләребез, бабаларыбыз, әти-әниләребез безгә шушы нәрсәләрне әйтеп калдырганнар иде. Ла илаһа иллаллаһ фанахну нақулуха." Без ишеттек, әтиләребез, әбиләребез, әби-бабаларыбыз ла илаһа иллаллаһ дигәнне әйтәләр иде, һәм дә без дә шушы нәрсәләрне әйтәбез. Ягъни алар ислам диненнән истә калдырачаклар бары тик ла илаһа иллаллаһ дигән шушы кәлимәне. Шушы кәлимәдән калган башка бер нәрсә дә аларда булмаячак, башка бер нәрсәне дә белмәячәкләр. Безнең әти-әниләребез диндә иде, алар шушы сүзләрне әйтәләр иде, без дә шушы сүзләрне әйтәбез дип, ислам дине шушы халәткә калачак. Кала лаху сила ма тугни анхум ла илаһа иллаллаһ. Шуннан соң пәйгамбәребездән сорадылар: "Ләкин ла илаһа иллаллаһ дип әйтү ул ничек аларга файда китерер? Ва хум ла ядруна ма сала ва ла сиям ва ла нусук ва ла садака." Алар бит намаз укый да белмиләр, аның кирәклеген, укырга тиешлеген дә белмиләр, ураза турында да белмиләр, тотарга кирәклеген дә белмиләр, хаҗ турында да, закатлар бирү турында бер нәрсә дә белмәячәкләр, бер нәрсә дә эшләмәячәкләр. Ничек соң аларга шушы ла илаһа иллаллаһны әйтү файда китерер дип бер сахаба шушы Хузайфадан сорады. Фа'арада анху Хузайфа. Хузайфа аңа җавап кайтармады, борылды. Сумма раддаха алейхи саласа. Теге кеше Хузайфадан 3 тапкыр сорады. Ничек инде ла илаһа иллаллаһ дип әйтү кешегә файда китерер, ничек аны кыямәт көнендә җәһәннәм газабыннан коткарыр? Әгәр дә ул намазны да белмәсә, уразаны, закатны, садакаларны да белмәсә, ничек соң шушы сүзне генә әйтү ул кешене коткарыр, ничек файда бирер дип бу кеше 3 тапкыр сорады. Куллу залика я'риду анху Хузайфа. Һәм 3 тапкыр сорады, 3 тапкырында да Хузайфа җавап бирмәде, шушы кешедән читләште, борылды. Сумма aqbala alayhi Хузайфа фaqal. Шуннан соң ул янына, ул шушы 3 тапкыр бер үк сорауны кабатлаган кешегә борылды һәм әйтте: "Я сила тунҗихим минан нар саласа." Әй сила дип шушы кешегә исеме белән әйтте.
шушы сүзне әйтү, кәлимәне әйтү, ла илаһа иллаллаһны әйтү, ул аларны ут газабыннан коткарыр. Ул аларны ут газабыннан коткарыр, ул аларны ут газабыннан коткарыр дип 3 мәртәбә ул 3 тапкыр әйтелгән сорауга җавап кайтарды. Ягъни нәрсә аңлашыла, кыямәт көне алдыннан гыйлем китәчәк, һәм дә хушулык югалачак, һәм дә ислам дине хакында калачак бары тик ла илаһа иллаллаһ дигән кәлимә генә. Кешеләр шушыны гына беләчәкләр, нәрсә ул ислам дине дигәндә, ул шушы кәлимәне әйтү. Беләбез, шушы кәлимәне әйтү ул кешегә файда китерми. Файда китерми, әгәр дәген ул аның чын мәгънәсен аңламаса, әгәр дәген ул чынлап торып ышанмаса, әйтергә куштылар да әйттем, ла илаһа иллаллаһ, мөселман булдым, ләкин ул үзе ышанмый, чын күңеленнән, ихлас күңеленнән әйтми, әлбәттә бу очракта ул аңа бернинди дә файда китерми. Бу очракта бернинди дә файда китерми, һәм бу кеше Хузайфаның сөйләгән хадисләрен ишеткәч аптырады, һәм дәген сорады, ничек иттереп ла илаһа иллаллаһ аларга файда китерер, ничек алар ут газабыннан котылыр, алар бит бер нәрсәне дә белмиләр, дигәч Хузайфа әйтте, ул аларны ут газабыннан коткарачак. Ул аларны ут газабыннан коткарачак, чөнки ахыр заманда кешеләр шушы кәлимәдән башка бер нәрсәне дә белмәячәкләр. Шул сәбәпле алар бу кәлимәне белделәр, шушы кәлимәне әйттеләр, менә бу аларга котылу булыр диде. Ягъни хәзерге вакытта, әлхәмдүлилләһ, барыбыз да беләбез, нәрсә ул намаз, һәм аны укылырга тиешлеген, нәрсә ул ураза, аның тотылырга тиешлеген, нәрсә ул хаҗ кылу, һәм аның кылу тиешлеген, һәм нәрсә ул закат түләү, һәм дә аның тиешлеген, аларның һәммә барчасы хакында да беләбез. Һәм әгәр дәген белә торып, без аларны башкармасак, әлбәттә без ут газабыннан котыла алмыйбыз. Ләкин кыямәт алдыннан шундый вакыт булачак, кешеләр бөтенләй белмәячәкләр, нәрсә ул намаз, аның укырга тиешлеген, аларда бернинди дә гыйлем булмаячак. Алар беләчәкләр, ислам дине ул бар тик шушы сүзне генә әйтү. Шушы сүзне генә әйтү. Һәм алар аны әйтәчәкләр, һәм шул сәбәпле аларның гозерләре булачаклар, аларга әйтүче, аңлатучы кеше булмады. Шул сәбәптән алар кыямәт көнендә ут газабыннан котылырлар диде. لا تقوم الساعة إلا على شرار الخلق لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. Һәм башка бер хадисләрдә, җыентыкларда китерелә, кыямәт көне ул бары тик хәерсез булган мәхлукларга гына килеп ирешер. Ягъни кыямәт көне килеп җитү, кыямәт көне ул килеп җитәр бары тик Аллаһы Тәгаләнең барлыкка китергән иң хәерсез җаннарына, иң хәерсез кешеләргә генә кыямәт көне килеп ирешер. Ә хәерле кешеләр, мөмин мөселманнар, кыямәт көненә хәтлек вафат булырлар. لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله. Һәм шундый вакытка хәтлек кыямәт көне килмәс ди, башка хадисләрдә дә килә. Хәтта җиргә әйтә башлаганчыга хәтлек Аллаһ Аллаһ дип. Кешеләр әйтә башлаячаклар җиргә Аллаһ Аллаһ дип, җиргә табына башлаганчыга хәтлек кыямәт көне килмәс дигән пәйгамбәребезнең башка хадисе дә бар. Ягъни кешеләр югалтачаклар, нәрсә ул ислам, нәрсә ул гыйбадат кылу, Аллаһы Тәгаләнең барлыгын, берлеген, һәм яңадан кешеләр кире ширик халәтенә төшәчәкләр, Аллаһка ширик кылуында, һәм шушы вакытта кыямәт көне җитәчәк. Менә бу кыямәт көненең кайбер билгеләре булды. Шушы билгеләр булса, кыямәт көненә инде ярак калмаганны бу аңлата. Икенче дәрескә иншаллаһ аның башка билгеләре хакында сөйләшеп китүне дәвам итәрбез. Субханакаллаһумма бихамдик, нашһаду ла илаһа илля ант, настагфирука ва натубу илейк. Аллаһу акбар.